Всем привет! Салям-салям! Я Булат. И сегодня мы познакомимся с лучшей гимназией республики, а точнее с Башкирской республиканской гимназией-интернат номер 1 имени Рами Гарипова. Погнали! Рами Гарипов исемендәге Беренче Башкорт Республика гимназия-интернаты 75 еллык бай тарихы булган инновацион уку йорты. Гимназия-интернат Башкортстанның райондарынан һәм Рәсәй төбәкләреннән укырга килгән башкорт балаларына төпле белем бирү өчен бар уңайлыктар булдырган заманча уку йорты. Гимназия-интернат элегилектән үзенең укытучылары һәм тәрбияселәре белән данлыклы. Гимназия-интернат 75 ел хаклана килгән йолалары һәм традициялары белән горор. Гимназия-интернат Башкортстан һәм Рәсәйдән югары уку йортлары белән бәйләнеш булдырган, төрле проектлар өстендә эшләгән, грантлар яулаган заманча уку йорты. Гимназия-интернат 2014 елда Рәсәйдән 100 иң яхшы төп мәктәбе конкурсында иң яхшы гимназия-интернат номинациясе җиңүчесе. 2014-2015 елларда укыту туган телдә барган инновацион уку йортларының 2нче һәм 3нче слетлары җиңүчесе. Электрон мәктәп 2нче республика форумы призеры. 2016 ел Рәсәйдән 100 иң яхшы мәктәбе җиңүчесе. 2018 ел республиканың дөйем белем бирү мәктәпләре арасында 30 иң яхшы төп мәктәбе җиңүчесе. Соңгы 3 елда укучылардан бөтен Рәсәй олимпиадаһында 3 җиңүче, 25 призер әзерләнде. Республикалы һәм Рәсәйдә үткәрелгән фәнни-гамәли конференцияларда 142, төрле конкурсларда, бәйгеләрдә 67 дипломант әзерләнде. 2018 ел гимназияның 4 укучысы бердәм дәүләт имтихандарын химия, математика, рус теле һәм информатика фәннәреннән 100 баллга бирде. Ел һайын сыгарылыш укучыларының 95% республика һәм Рәсәйдән югары уку йортларына укырга инә. Гимназия-интернат Башкортстанда һәм Рәсәйдә спорт өлкәһендә югары күрсәткечләре белән данлыклы. Гимназия-интернат Таңсулпан драма, ак кавырһын әдәби түгәрәкләре белән күренекле. Гимназия-интернат Башкортстан Республикаһы Мәскәү, Түбәнге Новгород, Сочи калаларында Италиялда үткәрелгән фестивальләр лауреаты, дипломанты, җиңүчесе, Акъяндыз бию ансамбле һәм Гәлсәр балалар хор коллективы белән билдәле. Гимназия-интернат республикага йөзәрләгән курайсы әзерләүе һәм Әдһәм Искуллин исемендәге курайсылар ансамбле белән данлы. Гимназия-интернат республикага милли кадрлар әзерләүдәге 5 академик, 31 фән докторы, 91 фән кандидаты, Рәсәй Федерацияһы һәм Башкортстан Республикаһы дәүләт йыелышы корылтай депутаттары, җитәкчеләр, билдәле язучылар, шагыйрьләр, журналистлар, хәрбиләр, спорт мастерлары, нефть, газ, ихтисад, сәясәт, авыл хуҗалыгы, мәдәният, мәгариф, сауга өлкәһендә тогыры хезмәт иткән 12500 сыгарылыш укучысы. Наша гимназия славится своими выпускниками. За период функционирования она выпустила около 13 тысяч выпускников, внесших достойный вклад в развитие республики и Российской Федерации.
Каждый выпускник по сей день тепло отзывается о родной гимназии. Интернатым, туган йортым минең, өйрәндек без һиндә тормышка. Йөрәгебез шуға кайнар хискә, кайнар тойгыларга тулышкан. Шатлык менән куанышта яшәп, ел үтәһен айлап үткәйнек. Тейәп алып тау-тау гыйлем йөгөн, дур тормышка һинән күскәйнек. Шылтыраны кеүек кисә генә безнең өсөн һуңгы кыңгырау. Уның сыңы ахыры күңелдәрдә гомер буе торыр яңгырап. Тынғы бирмәй яна караштарда һиңә безнең тәбрик теләктәр. Надлы әсә, надлы ата булдың. Рәхмәт һиңә ихлас күңелдән. Интернатташ дип өндәшәмен, күпме туганыма мин бүген. Бездән бит һин шундай тату бер йорт, шундай матур гаилә төҙөнөм. Интернатым, туган йортым минең. Һиндә тыну белмәт усак бар. Гөрләп торһын һиндә һәр сак тормыш, өзелмәһен безнең укмактар. Хочу привести интересный факт. Наши ученики находятся в стенах гимназии около 270 дней в году. И большую часть времени мы занимаемся в наших уютных кабинетах. Первый кабинет, куда мы зайдем, это кабинет башкирского языка, названный в честь нашего выпускника, выдающегося писателя-просветителя Рами Гарипова. Рәхим итегез! Башкортостанның халык шагыры, сыгарлыш укысыбыз Рами Гарипов исемендәге музей кабинет 1990 елда асылган. Уның асыл тантанаһында тугандары, классташтары, язучылар, шагыйрьләр һәм Рами Гариповтың катыны ла була. Рами Гарипов Башкортостанның Салават районы Аркаул авылында туган. Атаһы Ягъфәр һугышта үлгәс, ул әсәһенең төп таянысына әйләнә. 1946 елда аталары үлгән балалар өсөн мәктәп-интернат, хәзерге безнең гимназиябыз асылгас, ул Өфөгә укырга килә. Мөмкинчелекләре булмагас һәм артыннан йөрүсе, алып барусылар табылмагас, бәләкәй Рәми йөк поезы башына ултырып килә. Тырыш малай тиз генә интернаттың парталарына күнегә. Балалар совет рәисе, бүлмәлә староста, класста комсорг, яшь гвардиясына гәзитенең мөхәррире, әдәбият түңәрәгенең рәисе булып эшләй. Укуы бик авыр бирелһә лә, алдынгы укусы булыр өсөн Рами Гарипов бар көсөн һала. Тырышлыктары бушка китмәй, ул мәктәп-интернатты яхшы тамамлай һәм Мәскәүгә укырга инә. Күрүегезсә, стендтарда Рами Гариповтың бала сагы, гимназияла уку осыры, яшьлек елдары, гаиләһе, бергә эшләгән каләмдәш дуслары турында фотолар куелган. Иң кадерле кумарткалар, әлбиттә, шагыйрь гимназияла укыганда эшләгән кулъязма журналдар, уның китаптары, улар арасында шагыйрьгә багышланган монографиялар, балалар иҗады тупланган йыйынтыктар бар. Шулай ук экспонаттар арасында Рами Гариповтың күлдәге һәм уның бүреген күрәһегез. Шагыйрьнең туган авылы Аркаулдан килтерелгән тупрак куелган. Гимназияның сыгарылыш укучысы, алыс йөҙөү капитаны Рәсүл Калмырдинның бүләп иткән мор шугары, Рами агайдың үз кулдары менән агастан яһалган һабантургай куелган. Рами Гарипов аз яшәһә лә, үзенең артыннан мәңгелек моң, мәңгелек иҗат калдырды. Без уның шигъриятен яратабыз һәм кадерләйбез. Гимназияның шундай сыгарылыш укучысы булуыма без бик горурланабыз. У нас много подобных именных кабинетов. Кабинет Мустая Карима, Гайсы Хусаинова, Рами Гарипова. Давайте посмотрим кабинет Мустая Карима. Мустай Кәрим исемендәге музейдің асыл тантанаһы 1986 елда була. Ул вакытта Өфө калаһында был сара олы вакыйгага әйләнә. Беренче интернат мәктәп мәртәбәле кунактарның, укытучылар һәм балаларның шатлыклы йөзләреннән нур сәсеп тора. Мин бүген бик тулкынанам, ди Башкортстанның халык шагыйре Мустафа Сафа улы. Шатлыктан күңелем тулды. Ошундай кабинет асып, һез мине хезмәт иткән әдәбияткә, мәдәнияткә, йөребезгә һәм телебезгә хөрмәт күрсәтәһегез. Сарала интернат мәктәп директоры Ирек Иштуган улы Вәлиев, Башкортстан мәктәпләренең атказанган укытучысы Сажида Дайлалова, Башкортстан язучылар союзы идарәһенең яуаплы сәркәтибе Булат Рафиков сыгыш яһай. Шагыйрьнең тормыш юлы һәм иҗатына арналган экспонаттар әле лә кадерле кумартка итеп хаклана.
яугир һәм шағирҙың, гражданин һәм прозаиктың, философ һәм драматургтың һоҡланғыс тормошо асыҡ сағылыш таба уларҙа. Фотоһүрәттәр, китаптар, документтар, шиғри юлдар — былар барыһы бергә халыҡ шағирҙың олпат, яғымлы һәм яҡты образы тағы ла байыта төшә. Мостай Кәрим өсөн беренсе интернат-мәктәп яҡын һәм ҡәҙерле була. Оҙаҡ йылдар үҙ-ара бәйләнеш өҙөлмәй. Шағир мәрхүм булғандан һуң, уның ҡыҙы Әлфиә Мостафа ҡыҙы музейға байтаҡ фотолар, шағирҙың шәхси әйберҙәрен тапшыра. Әлбиттә, кабинет музей булып ҡына ҡалмай, унда ғәҙәти дәрестәр үтә. А следующий кабинет носит имя нашего выпускника Гайсы Хусаинова. Он является первым выпускником, который окончил нашу гимназию. А в 2018 году мы открыли кабинет-музей. Добро пожаловать! Хәйерле көн! Гайса Батыргәрәй улы Хөсәйенов исемен йөрөткән музей кабинеттабыҙ. Гимназиябыҙҙың беренсе сығарылыш уҡыусыһы, академик, филология фәндәре докторы, Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы исеме кабинетҡа 2018 йылда бирелә. Һеҙҙең алда башҡорт әҙәбиәтебеҙҙең ғорурлығы, арҙаҡлы ғалим, ил ағаһының тормош юлы, ижады һәм ғилми эшмәкәрлеге тураһында стендтар. Гайса Хөсәйенов 1928 йылда Ҡырмыҫҡалы районының Үтәгән ауылында тыуған. Урындағы 7 йыллыҡ мәктәпте тамамлап, Өфөләге 9-нсы мәктәп-интернатта хәҙерге Рами Гарипов исемендәге 1-нсе Башҡорт Республика гимназия интернатында уҡый. Тимирязев исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия институтын, Максим Горький исемендәге әҙәбиәт институтын уңышлы тамамлай. Диссертация яҡлап, филология фәндәре кандидаты тигән ғилми дәрәжә ала. 1954 йылдан бирле Өфөлә тарих, тел һәм әҙәбиәт институтында ғилми хеҙмәткәр булып эшләй. 40 йыл тирәһе ошо институттың әҙәбиәт бүлеге мөдире була. Урта планда Башҡортостандың халыҡ рәссамы Рәшит Зәйнетдинов һәм билдәле рәссам Георгий Калитовтың триптихының беренсе бүлеге «Ер рухы» картинаһы. Уртала беҙҙең милли геройыбыҙ Салауат Юлаев. Эргәһендә ғилми һәм дәүләт эшмәкәре Зәки Вәлиди. Ә бында бөйөк мәғрифәтсе Мифтахиддин Аҡмулла һәм яҙыусылар Мәжит Ғафури, Дауыт Юлтай, Һәдиә Дәүләтшина, шағирҙар Шайхзада Бабич, Рами Гарипов, Мостай Кәрим һәм башҡалар. Барыһы ла үҙ халҡының тормошона, әҙәбиәтенә, мәҙәниәтенә тәрән эҙ ҡалдырған. Бөйөк шәхестәребеҙ беҙгә өлгө булып торалар. В 2020 году в рамках проекта было подписание трехстороннего соглашения о создании предуниверсалия «Открыт кабинет-класс УГНТУ», направленный на профессиональную подготовку и привлечение талантливой молодежи для поступления в УГНТУ и дальнейшего трудоустройства в нефтегазовой сфере. Приглашаю познакомиться с будущими инженерами. Бер УГНТУ классы 17 егет һәм 3 ҡыҙ конкурс нигеҙендә был классҡа алындыҡ. Кабинетыбыҙҙа уҡыу өсөн бөтә шарттар булдырылған. Беҙ математика, информатика, физика һәм химия фәндәрен профиль кимәлендә өйрәнәбеҙ. Өҫтәлмә курстарҙан бергә атнаһына 11 сәғәт математика, 8 сәғәт физика яки химия һәм 4 сәғәт информатика уҡыйбыҙ. Математиканан беҙҙе Башҡортостандың атҡаҙанған уҡытыусыһы Ғабдуллина Лилиә Тәлғәт ҡыҙы, физиканан юғары категория уҡытыусыһы Шәрәфетдинова Әлиә Даян ҡыҙы, информатиканан Башҡортостандың йыл уҡытыусыһы конкурсының еңеүсеһе Саргаев Олег Андреевич һәм мәғриф алдынғыһы Насырова Альбина Азат ҡыҙы уҡыта. Тәрбиәсебеҙ Таңһыу Зәкирйән ҡыҙы менән Нефтехник университеты үткәргән бар сараларҙа әүҙем ҡатнашабыҙ. Һәм төрлө олимпиадаларҙа тик уңыштар һәм еңеүҙәр генә яулайбыҙ. Киләсәктә беҙ инженер һөнәрен үҙләштерербеҙ дип ышанабыҙ. Великолепные результаты на экзаменах наши ученики показывают всегда. Например, 2 ученицы 11 классов набрали по 100 баллов ЕГЭ, а Ишмгужина Гульнас набрала 200 баллов по 2 предметам – по русскому языку и химии. Кстати, у нас есть своя химическая лаборатория. Мы находимся
находимся в лаборатории аналитической химии. Данная лаборатория была открыта в августе 2020 года. Она предназначена для проведения практических работ по внеурочной деятельности, создания проектов и подготовки к олимпиадам различных уровней. На занятиях мы изучаем основы аналитической химии, как качественный анализ, так и количественный. Для работы нам нужны аналитические весы и дистиллятор. На занятиях по качественному анализу мы определяем анионы и катионы методом полумикроанализа, а также используем микроскопические методы исследования. Также мы используем количественный анализ, основы титрования, такие как кислотно-основной и комплекционно-метрические методы. Знания, полученные на уроке и на внеурочной деятельности, позволяют нам делать разные проекты. За прошедший учебный год были сделаны следующие проекты. Первое. Определение общей жесткости воды 26 районов Республики Башкортостан комплекционно-метрическим методом. Данная работа получила первое место в международном конкурсе «Иннополис». Второе. Определение качества воды личного подворья села Шамонина. Показатель водорода, который я измеряла на pH-метре, содержание кальция, магния комплексно-метрическим способом и содержание железа с помощью этого прибора фотокалориметра, а также содержание сухого остатка, который я определяла с помощью сушильного шкафа. Моя работа получила первое место во Всероссийском конкурсе Малой академии наук. Третье. Определение качества бутилированной воды. Эта работа также заняла первое место во Всероссийском конкурсе Малой академии наук. Ее выполнила обучающаяся 11 В класса Самигульна Гульнас. В настоящее время Хужахметова Алсу исследует качество творога. Оснащенная лаборатория помогает нам реализовать все наши идеи. В оборудование данного кабинета входит инфракрасный спектрометр, который позволяет определять структуру органических молекул и в частности лекарств. Также входит цифровая лаборатория Релион, позволяющая организовывать проектную деятельность по определению pH среды, оптической плотности и проводить опыты по электролизу. Таким образом мы познакомили вас с лабораторией аналитической химии нашей гимназии. Спасибо за внимание. Сегодня в гимназии обучается 675 детей, и каждому ученику есть чем заняться. Большой класс кураистов, ансамбль народных танцев, которые занимаются творчеством от всей души на высоком уровне. Пойдемте познакомимся поближе. Юлбарисов Арыслан 10 Б класс оқушысы Рәми Гарипов исемендәге 1-нче анлы гимназия интернатына 7-нче класска килдем. Һәм шунда Курай түңәрәгенә йөри башладым. Безнең кабинетыбыз Әдһәм Исхужин исемен йөртә, чөнки ул был гимназиябызда 1960-1970 елларга тиклем тәрбияче булып эшләй һәм Курай түңәрәге. Уның укучылары бөтә Рәсәйгә билдәле курайчылар. Әлеге вакытта Курай түңәрәген Василий Ришат улы Баймырзин алып бара. Мин был Курай түңәрәгенә йөрүемә бик шатмын. Рахмет, Василий Агай. А в соседнем кабинете занимается ансамбль народных танцев «Ак-Йондоз».
Быйыл түңәрәге бында гимназия интернаты булганы бирле эшләй. Аккендуд исеме ансамбльга 2004 елда оештырыла. Иң беренчеләрдән булып ансамбльдән җитәкчесе, нигез халысыһы, ул данлыклы курайсы, оста биюсе Шафиков Анвар Хаким улы була. Хәзерге мәлдә инде безнең ансамбльдән җитәкчеләре улар Такалов Алмаз Илфат улы һәм Низаметдинов Рәис Яудат улы алып баралар. Шулай ук хәзерге мәлдә безнең репертуарда 30дан ашу бию бар. Ул да булһа Гөлнәзирә, Зарифа биюләре, Татар, Мартва биюләре. Шулай ук быелгы елда без 2 яңа бию өйрәндек. Улар безнең байрам, бию ярышы дигән биюләр. Ул биюләр белән без баякта катнаштык. Финалга үттек инде. Бу еңүдә безнең гимназия директоры Салихов Иннур Рифат улының да өлеше зур. Чөнки ул һәр вакыт безнең ансамбльга зур ярдәм куллануда, һәр вакыт ихтирам биреп тора. Шуның өчен без ансамбль исеменнән зур рәхмәтебезне белдерәбез.
А сейчас мы отправляемся к нашим спортсменам. Большой и просторный спорткомплекс «Шункар» в 2014 году. Одновременно в спорткомплексе могут заниматься около 70 детей. Біздің бокс секция 13 ел эшләп килә. Бұл Шункар спорт комплексында біз 6-нчы ел шөгыльләнәбез. Монда бөтә оңайлы шарттар булдырган, яңа залыбыз, яңа рингыбыз. Біз төрле ярыштарда катнашып, призлы урындар алабыз. Ол республика кимәлендә, Рәсәй кимәлендә призлы урындар яулаганбыз. Һәм біздің тренерыбызға, Арет Канзел улына, һәм администрацияға, һәм гимназия директорыбызға, Илнур Рифат улына бик зур рахмат. Мен гимназияла бокс менән шөгыльләнә башлануыма бик шатмын һәм бик зур рәхмәтемне белдерәмен. Я тренер по борьбе Куреш, Рами Гарипова, мастер спорта, трехкратный чемпион России. В этой гимназии у нас была основана в 2006 году главным тренером Юсупом Жалилиным Мухаметовичем, заслуженным работником Российской Федерации. За время основания гимназии здесь выпустилось 37 борцов всероссийского уровня. Это значит первенство и чемпиона России. 1 чемпион мира и 1 первенство мира. Третьим призером стал. Каждый год в нашей гимназии выпускники выступают в основном на всероссийских уровнях. То есть наш уровень – республика, российские и, естественно, международные соревнования. Ардаклы укытучыбыз, интернат-мәктәптең сыгарылыш укучысы, Өфө калаһының еңел атлетика эстафетаһында укучылар менән командаһы менән 40 елга якын беренчелекте бирмәгән Салават Юлаев ордены кавалеры Кәримов Рәүф Газиз улының варислары. Каршы алыгыз, дуслар. Фикерәбез, кола ташлап йөҙәбез, йүгерешеп ярышканда, барһын узып китәбез. Хәрәкәт ит, хәрәкәт, 1, 2, 3, хәрәкәттә бәрәкәт. Бездә бөтә көс, хәрәкәт итеп яшәүе, безгә күңеллерәк. Безгә хәрәкәт ит, хәрәкәт, 1, 2, 3, хәрәкәттә бәрәкәт. Бездә бөтә көс, хәрәкәт итеп яшәүе.
шуабыз, саңғылала қуабыз. Болыптың да сәкән топ-топ, елгенде арымайбыз. Харакәт, харакәт, бір, ике, үс, харакәтте бәрәкәт. Беҙҙә бөтә көс, харакәт итеп йәшәүе, беҙгә күңеллерәк. Бергә! Бер, ике, үс, беренселәр беҙ көс, беренселәр беҙ көс. Алға! Көрәшкәндә бирмәйбеҙ, бер нигә бирешмәйбеҙ. Сөнки көндә хәрәкәттә, нысынығып йәшәйбеҙ. Харакәт, харакәт, бер, ике, үс, харакәттә бәрәкәт. Беҙҙә бөтә көс, харакәт итеп йәшәүе, беҙгә күңеллерәк. Бергә! Харакәт, харакәт, бер, ике, үс, харакәттә бәрәкәт. Беҙҙә бөтә көс, харакәт итеп йәшәүе, беҙгә күңеллерәк. Әйҙә бергә! Бер, ике, үс, беренселәр беҙ көс, беренселәр беҙ көс. А вот так мы проводим вечернее время в общежитии. Таким образом, экскурсия подошла к концу. Добро пожаловать на межрегиональный фестиваль Белем. Удачи!